Барыгызга да сәлам, дуслар. Бүген без Мин авылда калам проекты белән Саба районына кайттык һәм бүгенге безнең героебыз Илфат Факазов. Киттек. На рахате, эй, эй, балдар на рахате, кыздар на рахате, эй, мин на рахате, эй, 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 мин на рахате, эй, сен на рахате, кыздар на рахате, эй, эй, балдар на рахате, кыздар на рахате. Дакар официалына төрле-төрле машиналар сата. Әйе, монда җитәкче булып быел куйдылар. Аллага шөкер. Безнең монда дүрт кеше эшли минем белән. Монда ничә сум акча ала эшләгән кеше? Алары кирәкме? Бик. Сатудан утыра. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе каекларына. Алар җитәкләп яланаяк, шуңа төсле Идел Тиякта бакча яклары янында алмагачлар, ниләр, яшелчәләр, безнең алмалар әйбәт. Шуларның төпләрен буяп киттеләр, менә буяп кайтып. Нормально, аларга тоже кирәк бит инде. Шул, менә монда биякларда инде планда гараж төзеп, тиякка, может, берәр нәрсә эшләрбез, Алла бирсә, планда будущем. Шул яшәп ятабыз, рәхәт, саф һава, уянып китәсең, чыгасың, кояш, погода шәп. Хәзер самавыр кайнатабыз. Саба самавырыннан чәй эчәбез. Яндыр мине, яндыр кайнар мәхәббәт учагында. Без даже ничә ел буе мунчага туганнарга йөрдек. Үзебезнең мунча юк иде безнең. И ул читен теге кешедә мунча керүе. Ашыгасың, итәсең бит инде. Аны теге ни кеше аңламый. Аер, гел гомер буе аермый торган кеше аңламый аны. Теге тансык икән инде. Юк, ә сез әтәйнәрегез белән кайда тордыгыз? Квартирада тора, әтием квартирада тора. Ә. Без бит мин моны үзем алдым бит инде. Алар монда менеп эшлиләр. Бакча эшләрен Ярдәм карыйлар. итәләр инде. Әйе, әйе. Ә аларның үзләренең дә авыл йортына күчәселәр килмиме соң? Менә мондамы? Гомумән. Гомумән. Теге сиңа дип әйтүем түгел, ә гомумән авыл йортына күчәселәре килмиме аларның? Юк. Димәк, алар Аларга авыл- анда өйрәнгәннәр. Ага. Алар монда миңа киләләр. Мунча керәбез, эшләрен эшлибез. И все, шул теге нормаль дип әйтәм инде. Ә синең менә шулай йорт алып торуыңа нәрсә әйттеләр? Әйбәт карадылар. Малайсы диләрме? Әйе. Ә сез бит менә бик күп бит инде сез Вакказовлар, әйме? Әйе. Синең башка туганнарың алар шәһәрдә торалар булып чыга бит инде. Әйе. Бер син генә авылда калдыңмыни? Так, получается, шулай булып чыга инде, әйе. Но бар инде теге двоюродныйлар бар ул. Ага. Двоюродныйлар бар, алар кайберсе Казанда, кайберләре уже гаиләләре бар инде, алар авылда. Менә син әйтәсең, Казаннан монда күченгәчтән бераз авыррак иде баштарак, әйме? Ә Әйе. хәзер өйрәндем дисең. Димәк, хәзер инде син шәһәргә кире яшәргә килмәс идең. Китергә соң түгел инде, кайчан да берәр нәрсә була калса инде анда. Китәсең инде, теге тормыш ни китереп кыса, берәр нәрсә. Ага, ну, болай үзеңне китәсең килми. Юк, вообще килми. Ә йөргән кызың, мәсәлән, мин авыл егетенә кияүгә чыктым дип әйтсә, нишлисең? Ну, андыйлар булды минем. Әйеме? Без бетердек просто. Монда бит инде сез кулланган машиналарда сатасыз, әйме? Яңа машиналарда сатасыз. Әйе. Менә бу кулланган машиналарны каян аласыз? Кулланган машиналарны кеше алып килә. Комиссия, трейдинг и выкуп бар безнең. Димәк, кеше үзенең иске машинасын алып килеп калдыра да һәм Яңа. яңа машинага Китә. алыштырып китеп Әйе. бара инде. Без аны машина сатабыз. Ага. Ә менә теге машиналарны күбрәк үзегезнең сабалылар аламы, әллә инде башка районнардан да киләләрме? Башка районнар, Балтач, Кукмара, Арча, Биектау, Казаннан да кайталар. Син бит Казаннан авылга кайтып, теге күченеп кайткан кеше шулай бит? Әйе, дөрес. Ә ничек булды ул менә син Казанда матур гына яшәп ятасың, шулай бер көнне уяндың да кайтыйм әле мин авылга. Шулай булдымы яисә ничек булды ул, безгә дә сөйләп кит әле. Без ул мине абый белән уйладык инде, миңа предлагать иттеләр эш Сабада. Әйтәм, абый, мин кайтам. Абый да каршы килмәде, пока әти-әни исән сау. Алар янында булырга кирәк, абый бит инде Казанда, алар икесе мин кайткач сөенде инде әти белән әни. Аларга да рәхәт, миңа да рәхәт. Кайтып төштем дә, эштә туры килде. Бар беренче елларына авыр булды, аннары ияләндем. Менә авылда яшәр өчен ничә сум акча кирәк кешегә? Авылда яшәр өчен хәзер инде заманы да икенче булгач, ашыйсы да тәмле ашыйсы да килгәч, ну, 50 җитә дип уйлыйм мин. Дуслар, без килдек Сабадагы кафега. Бу кафе да инде Ваказовлар исемендә. Шуңа күрә әйдәгез кереп тәмләп чәй эчеп алабыз һәм инде әле безнең Илфат белән сөйләшер сүзләребез дә калды. Киттек. Менә ничә авылда булдык әмма әлеге проект белән. Мондый кафеларга кереп утырган юк иде. Чыннан да әйтәм, бу беренче менә шундый яхшы, матур ремонтлы әйбәт кафе. Бу кемнең кафесы була инде? Бу кафе безнең әтинең энекәшенең, Расим абыйның малаеның кафесы була, гимназиянең кафесы була инде. Ике кафе бар, икесе дә хәләл, шулай бит? Әйе, икесе дә хәләл. Без монда менә пилмәннәр алдык. Бу пилмәннәрне Илфат безгә бик мактады, инде бик тәмле дип. Шуңа күрә әгәр дә Сабада булсагыз, һичшиксез монда кереп пилмән ашарга онытмагыз. Һәм инде Илфат шуны да әйтергә кирәк, яшьләр бит инде авылда бар. Шулаймы, менә сез авылда кичләрен нәрсә эшлисез, ял көннәрендә ничек, ял көннәрен ничек үткәрәсез? Ул бит инде барыбер теге авылда шәһәрдәге кебек кафе, рестораннар, клублар юк яшьләр өчен. Ә сез ничек үзегезнең вакытыгызны үткәрәсез? Күңелегезне ничек күрәсез? Күп яшьләр хәзер бит инде спортка бирелде. Анда безнең спорт заллары тулы Сабада. Хә урамга чыга халык, урамда стадионнар бар, анда уйнар кичләрен инде. Ә болай дуслар белән җыеласы булса, менә шундый кафеларга төшеп, футбол карарга була инде. Рәхәтләнеп футбол карап, утырып, сөйләшеп. Ә син үзең нинди спорт белән шөгыльләнәсең? Мин футбол. Футбол гына, башка спорт төрләре белән шөгыльләнмисең? Башка спорт төре хоккей уйныйм элек, хә йөгерәбез инде, футбол. Бетте футбол дигән основном. Казанда уйныйбыз, Сабада уйныйбыз. Әйдә, яшерен батырын булмасын. Ничә сум алдың бу йортны? Йортны алдым 1 600 000. Хәзер аның бәяләре артты микән? Арткандыр, әйе. Бер 2,500 торадыр. Ә менә монда синең җирең дә зур, әйме? Мин карап торам, теге кергәндә үк карап килдем инде. Монда чәчәкләр утыртсаң була, монда кишер утыртсаң була дип. Бу эшләр белән кем шөгыльләнәчәк алга таба? Бу эшләрне чәчәкләр үстерергә була инде, но калганнан сатып алсаң да буладыр дип уйлыйм. Ә менә теге әти-әниең, улым өйлән инде, хатын кирәк инде дип башыңа катыралармы? Хәзер юк. Теге элек әйтәләр, хәзер бик юк әйтмиләр. Ничектер. Ничек хәл иттең син бу сорауны? Ничек тынычландырдың син аларны? Аңладылар бугай инде алар. Теге үз вакыты җитмичә бит инде барыбер ашыктырып чыгып булмый. Аның үз язган үзеңә туры килә инде ул. Ялгыз, ялгыз калсаң, ялгыз каласың инде аны. Белмим. Ничек насыйп була, шулай була инде ул.